Usta, bunda oturalım ha. Yigitler, neydiniz bunda? Bunda oturalım. Hem bunda oturan iken. Biz tiyakta izle veriyorduk. Amin hızlı bunda götüm. Assalamu alaikum yigitler. Wa alaikum assalam. Şu an hallere gidisi. Evet, yakşı. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Buna bir yıllık akılda kaydı. Benim başka bir oy kildi. Aydaget yetti kız köyün oyna verek de. Haydi. Yigitler, başlanıp. Ha, bol tağlanıma buldu. Ya oldu. Ya hel. Yedi kız köyün oynap durad. Üsküne kız kegende baha. Kızlar yigitler, biləgizmi mi? Bizi Qata Süleymanovqa arnalgan Quray beygihine sakırdılar. Vesves. Belki horov berip koyurlar. Şuğa aydagiz biografiyam qavatlap yiberey geli. Men 1912 yılda Baymak rayonunda Türkmen avulunda doğan biləgizdir muğayim. Elbette böyle. 7 yaşında o birinci tapır kovuna Koray alıp Korayda oynaya başlagan. Evet. Kötü vakitinde her sak oynagan. Şöp, okarayım. Benim bir horovum var. İninde. Artistikanın böyle. Buna nisi oynaya başlagan? Şunu gana bilmehen indi. Alla aytı vereyim iken. Ey. Dedetimle ilgili. Ayda indi. Kata olatega 14 kena bulganda Temeske ısın tiyatr truppahı kildi. Şunda oğa Yomabay Efenbayev, Hamid Ahmetov, Gınyat Uşanov men bir sahnele Kuray oynarga bəxit düştü. Vesves. Süfile, sanat teknikumunda bilim ala. Onu bilemem. İyi mühimmi. Moskva konservatoriyasında okuy. Ey, Zurtigeste, niye anlaytıp kulunda yeyahım o? Olur kişiliği. Ey ettegine. Tağlanıma buldu. Unutuldu. Teknikumdan ol tuğan yerine kayta. Unda bayramlarda katnaşa. Teatrda oynay. Hem Kurayda. Әмин уның иң яраткан йырын беләм. Neyinde? Ул елга исеме? Hakmar. Юк, Хакмар түгел. Әллә таналыкмы? Ул Хәйбулла. Belki o Tuğan ağındalar. Тап өстенә бastың. Tüyeli. Афарин. Ya buha, yıla bir verelim. Tüyәләткәй буе ай карасына таш тулы канатына уныма тулатырга эй тултырган эй тултырган. Kızlar, yigitler, Gataovatay 43 yılda Boğuş vakitinde artistlar menen havlatlarga kontsert ko'rətken. Issızlar. Ye. Абуна Бухареста, Hindistanda һәм башка төрле илләрдә ул сыгыш яһаган. Vesves. Bu ne ben buldum? Ул ошондай баритон тавыш менен опера балет театрында йырлап йөргән. Şulay mıydı? Anlaşıldı. Гата Сулейманов Башкорт академия театрында 7дән ашу роль уйнаган. Давыт Ултайдың Карагол драмаһында Карагол, Баязит Бикбайдың Карлыгасында Шатмурат, Мустай Кәримдең Kıdırlığında Ajmagol kart mı? Тап шулай. Бына бында оның уйнаган рольдары, фотолары.
килеп сыккан ул. Беюсе, кызлар егеттер, карагыз әле. Әйе, минем олатаем, курайсы, беюсе һәм йырсы булган. Шулай икән дә. Шулай, әйе. Ата, безнең Исам кайда ул? Ул бит бию белән килергә тиешне. Ана, килә Ислам. Кил. Анда шулай алды. Куйда анда кызлары. Һай! Афарин! Райнин кызлар, мине ат көтә. Мин юлда булайым. Беләһегезме, Гата Сөләйман 250 тирәһе легенда риваяттан язып алган. Шунларында үт туган авылы турында Яяулы Мәхмүд та бар. Әйе, әлбиттә, без ул легенданы беләбез. Кем һөйли? Арганан, бырганан, бесере койманан. Ак су, кара су, бунда торма бар, сы. Ай, зәйдә. Болай булга сөйләйм. Борын заманда Төркмән авылында Мәхмүд дигән бер егет яшәгән. Уның атаһы данлы курайсы булган. Курай уйнауына гаиләһенә акса эшләгән. Кызганыска каршы Мәхмүднең атаһы ва әсәһе дә 7 яшендә үлеп калган. Артаман не булды әле соң? Көтөү көткән. Ата-ата икәү 7 яшендә курай тарткан. Атымды асарга тугарам. Бер мәл башына уй килгән. Ул батшага барырга булган. Тик рус телен ул белмәгән. Сар дигән һүзне генә белгән. Ниме? Цар дигән һүзне. Патша. Патша. Язалины дәвам итмәгән. Һәр туган авылда ул Курай уйнап күрһәтә. Халык уны шуның өчен бик ярата һәм уңай ярдәм итә. Ләкин ул патша баруына бер кемдә ышанмай. Тик барыбер ул батшага хәтлем барып җитә. Барып еткәс, ул курайда башкорт көйен уйнап ибәрә. Патшага был бик охшай. Шуал авылны һыйлай, киендерә, ул байлыктар бирә. Үз атка уны утыртып, авылына кайтара. Туган Төркмәнгә кайтып җиткәс, ул тауга менә. Тауга менгәс, өдертеп курайны ибәрде. Шуннан Яяулы Мәхмүд дигән көй килеп сыкты. Ә минем олатаемдың ниндәй наградаларын беләһегез? Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты. РСФСРның аткаланган артисты. Башкортстанның халык артисты. Баймак калаһындагы балалар сәнгать мәктәбенә Гата Сөләйманов исеме бирелгән. Ә уның туган авылында уның исеме белән бәйле музей асылган. Бәс. Октябрьский калаһында Гата Сөләйманов исемендәге ел һайын Курай бәйгеһе үткәрелә. Аллага шөкер, туган ерендә Мохтай авылында былтыр Курай бәйгеһе үткәрелде. Быел уның 110 елына бер байрам көтелә. Тукта әле, һин бер нимәне оныттың. Уның 2 еллыгына Тугажман тау башында Мидхәт Байрамголов авторлыгында бөтә дөньяга билдәле Курай һәйкәле асылган. Бәс. Ул да инде китап тотып утырган. Был китапты минем олатаем Гата Сөләйманов язган. Әйесын, ул беренче булып Курайды ноталарга салгандай. Һәм ул 3 мәртәбә батылып сыга. Егетләр, әйтәгез китаптан бер Курай көйен уйнап карайык. Әдиндәй көйде ул. Һуң бер бәйгегә китеп барабыз. Бәйгегә әзерләгән көйде уйныйк. Ялан егетләрме? Әйдә.